Сабантуйлар Татарстанда, Башкортстанда, башка өлкәләрдә, чит илләрдә дә ел сайын инде яңалык белән күбрәк халык җыеп, матур иттереп оешкан формада үтә. Аның төп мәсьәләсе, төп нигезе шул. Татарлар элек-электән саклап калган олы бәйрәме, очрашу, елга бер җәйге язгы кыр эшләре тәмамлаганнан соң инде нәтиҗә ясап бер ял итеп алып, туганнар белән очрашып, дуслар белән хәл-әхвәл белешеп, шундый мизгелдә үтә торган бәйрәм. Кәеф саба кырыйк, мәңге дуслар булайык. Кудашлар, туганнар, сезне ямлык ел буенда күрүгә шатбыз. Ассаламу алейкум, хуш килдегез, рәхим итегез. Менә бу Актаныш яклары. Бу Актанышның үзенең генә Сабантуй түгел. Бу Ык буе җылгасы тирәсендә башыннан албазагына хәтле менә шушы олы елга кергән җирендә районнар, шәһәрләр, безнең милләт халкыбызда бик күп яши монда элек-электән. Менә шушындый зур бәйрәм, Россия күләмендәге бәйрәмгә әйләнеп бара. Республика гына түгел. Менә шуңа күрә әзерлеге дә Актанышта. Үзебезнең татар милли телендә, саф чиста татар телендә алып бару, монда куелган көч шушы бәйрәмгә ул халыкны тагын да таныта, татарны күрсәтә. Менә сез дә җиткерерсез дип ышанам, күргәч инде бу Сабантуйны, Актаныш Сабантуйын. Менә шулай иттереп берләштерә, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калдыруда үзенең өлешен кертә торган бәйрәм, тәрбия бирә торган бәйрәм. Яшьләребезне күрәсезләр, ничек иттереп мәктәп балалары, башкалар килгәннәр, концертлар белән үзенең ата-анасы телендә бик чиста иттереп матур сөйләшеп, яшәп яталар. Хәерле көн, мөхтәрәм кунакларыбыз. Мәгърур Шатыр тавы, бурмаланып аккан ык суларында үскән таллары белән дан казанган. Азнакайга килегез, кунак булып килегез, уйнап килеп, җырлап дип, матур бәйрәм итик без. Впечатление очень такое, знаете, огромное, потому что на районных Сабантуях, в ряде районов я уже побывал в Татарстане, но здесь Сабантуй несколько иного масштаба. Он называется Сабантуй икских территорий, которые вокруг этой реки, это и Татарстан, и Башкортостан, и Оренбургская область, на которую еще и пригласили представителей соседних районов, актанышцев. Вы видите, какое огромное количество людей. Сабантую трудно переоценить этот праздник для любого татарина, башкирина, любой национальности человека, ибо этот народ объединяет через этот труд, через этот праздник, где воздают должное успехам, где приветствуют братьев, друзей. И этот праздник позволяет сохранить лучшие традиции каждого народа. Татарского, башкирского, марийца, чувашца. Он многонациональным становится, этот праздник. Вы видите, что люди разных национальностей. А я вот всегда считал, что на традициях держится любое общество и любое государство. Одним законом, одной конституции очень тяжело скрепить все это. А вот если лучшие традиции братского отношения, уважительного отношения, высокой культуры, доверия, которые есть в наших народах, сохранить, то это общество будет крепким и успешным. Вот миссия Сабантуя. Я думаю, что это великий праздник всех тружеников сельского хозяйства. Он имеет очень древнюю историю. Наполнялся новым содержанием на протяжении многих и многих лет и стал культурным достоянием наших республик, наших народов. Более того, во многом он уже экстраполировался на практику многих-многих других субъектов. Сабантуй проводится и в Оренбургской области, и в Челябинской, и в Москве, и в Санкт-Петербурге. И за рубежом. И за рубежом уже. Это говорит о том, что вот эта квинтэссенция, вот этот вот сплав искусства, радости, благополучия, уверенности народа, он стал достоянием уже всего человечества. Я бы хотел отметить важную роль сегодняшнего праздника. Он аккумулирует
достижения сабантуйного искусства, которое имеется в каждом районе. Везде свои изюминки есть. И вот сегодняшний этот праздник мощный такой, объединяющий не только регионы, скажем, Икского бассейна, но и, наверное, объединяющий вообще вот этот накопленный опыт проведения этих праздников. Он сегодня здесь находит свое такое объективированное воплощение. Хотел бы поблагодарить наших уважаемых татарских друзей. Мы всегда вместе. У нас общая культура, общее искусство, общая история, общая жизнь, общие семьи во многом. Смотрим мы зачастую одинаково на многие процессы, которые проходят в наших регионах, в стране. И сегодня как раз это еще раз показало, продемонстрировало, что нам нечего делить. Башкортстаннар белән без инде бер генә гасыр түгел, без аны үзебез бер халык дип саныйбыз, читкә чыксак башкортлар белән. Алар да шулайдыр дип ышанам. Аерым алганда башкорт халык, татар халкы күп нәрсә белән бер бит инде. Телләребез якын, диннәребез бер, тырышлыгыбыз, хезмәтчән халкыбыз да, башкорты да, татары да үзен сынатмый торган матур иттереп эшлиләр. Инде мин тәбрикләгәндә әйттем, кай вакыт көнләшеп алабыз, кай вакыт күрнәк иттереп алабыз бер-беребездән. Һаман үсешкә омтылабыз. Яхшырак тормыш булсын, безнең халыкны саклап калырга булсын, күп милләтләр Россиядә татар санын килтмәскә иде дип, һәрбер туган балага шатланып, урланып, үстереп кичектерергә теләгән башкорт татар халкының шулай яши. Кичә дә шулай иде. Алла бирса, бүген дә шулай, киләчәгебез дә шулай булыр. Нигә дигәндә, менә безнең президент Уфада булган чагында сезнең Башкортстанның менә сайлауда инде сайланыр Алла бирса дип уйлыйбыз. Башлыгы республиканың тугандаш республиканың башлыгы. Алар бик дуслар, безнең халыкта шундый дус, ярдәмчел, бик матур иттереп үз тимәсен яши. Рәхмәт.